Яңа елның премьералары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Аның өчен кунакларыбызны игълан итү зарурдыр. Бездә кунакта Габдулла Кариев артистлары. Татарстанның атказаган артисты Лилия Низамиева һәм яшь артист Илфат Гыйбадуллин. Лилия ханым, Илфат, саумсыз хош килдегез. Сездә көтелеп инде ашкынып, зарыгып көтелеп торган премьер ул Хикмәт әкиятләре авторга башта тукталас килә. Назым Хикмәт, төрек язучысы, заманда тыелган, сөргеннәргә җибәрелгән, кашып йөргән кеше, ләкин шуннан соң да акланып Нобель премиясенә ия булган язучы, драматург һәм әлеге авторның әсәре Кариев театрында. Ничек алынырга булдыгыз, ничек җөрьәт иттегез? Бу материалны безгә күренекле тәнкыйтьче, театр тәнкыйтьчесе Анна Степановна тәкъдим итте. Заманында аның әнисе Вера Туликова шул автор белән берлектә Сукыр падишах спектакле өстендә эшләделәр. Бу спектакльне безнең артистларыбыз бик яратып кабул итте. Бу әсәрне бик яратып кабул иттек. Һәм дә инде нәтиҗәсен тамашачы иншалла 31 гыйнварның яңа премьерасын күрербез. Күрерләр. Ул да булса 31 гыйнвар 18:30-да рәхим итсеннәр. Барлык тамашачыларны чакырып калабыз. Кем куя? Бу спектакльне Намсараев исемендәге Бурят Академия драма театры режиссеры Сайджин Джамбалова. Субханалла. Аның белән берлектә безнең театр артистларыбыз шул спектакльне иҗат итәләр. Һәм дә иң мөһиме бу спектакль безнең өчен яңалыкта. Монда яңалык өч яклап инде килгәндә. Яңа автор, яңа әсәр, яңа режиссер. Һәм яңа форма. Безнең театр өчен ул яңа форма. Ул да булса, Бүтән серләрне ачып та бетерәсегез килми инде. Илфат, сез нинди рольне башкарасыз? Мин эпизодик рольне башкарам дип әйтергә. Анда инде без дөресен әйткәндә берничә роль башкарабыз бу спектакльдә. Бер рольдән чыгып, тиз-тиз генә киемнәрне алмаштырып, икенче рольгә чыгасы була инде. Шулай бер спектакльдә 3 роль башкарга туры киләчәк. Син әле сериалда төшеп әкиятка кирип итү бик җиңел дә булмагандыр, яки киресенчәме? Менә бик зур рәхмәт. Әйтүегез турында дөресен әйткәндә ничек дип әйтим, ике төрле юнәлеш булды бу минем өчен. Фильмнан шулай чит ил әсәренә, чит ил режиссеры белән эшләү минем өчен теге бик җиңел булмады дип әйтәсем килә. Аралашу нинди телдә бара режиссер белән? Русча беләдер инде. Русча, рус телендә. Ул бик кызыклы режиссер. Безнең татар халкыбызның гореф-гадәтләрен өйрәнеп килә ул. Һәрбер репетиция шуннан башлана, ул сораулар бирә, нәрсә ничек. Ул татар моңнарын өйрәнә. Аның әле музыкаль белеме дә бар, профессиональ музыкаль белеме. Һәм безнең халкыбызның үзенчәлекләрен ул сеңдереп бара. Ул үзенә кирәкме, я булмаса ул аны спектакльдә ничектер кулланамы? Спектакльдә кулланыр өчен. Инде спектакльгә килгәндә, бу спектакль күбрәк тамашачыны уйландырыр. Ул спектакль ике өлештән тора. Беренчесе Сукыр падишах спектакле, әсәре Сукыр падишах әкияте. Ул да булса яшәгәнди бер падишах, аның ул бөтен җирләргә һөҗүм иткән, ул яңа илләрне, барлык илләрне яулап алган, сугышкан һәм сукырайган. Аның өч улы әтисенең авыруына дәва эзләп юлга чыктылар. Менә шулай башланып китә беренче өлеше. Икенче өлеше ул Гашыйк Болыт дигән әкият. Анда инде гүзәл Гайша кыз турында сүз бара. Ул явызлыкны белмәгән, гомердә дә әшәкелекне күрмәгән һәм гел гүзәллектә, матурлык арасында тәрбияләнгән. Менә аның максаты гел бакчаны саклап калу. Капма каршылык монда име ике өлештә. Һәм монда тирән фәлсәфә икәне сизелә. Берсе Сукыр, берсе инде Болыт, мондагы фәлсәфәнең киңлеге. Ничә яшьлек балалар өчен?
Миңа калса 6+тан алып, 60-тан югарыларга. дөрес. Өзегез нинди роль башкарасыз? Мин убырлы образы беренче спектакльдә, Сіз менә теге икенче өлештәге нинди булып дидегез әле? Гашыйк булып. Гашыйк булып кебек сез менә сезгә бер дә убырлы роль килешми кебек. Сез бер дә биреп булмас кебек сезгә убырлы роль. Тырышам. Убырлы образ минем өчен бик катлаулы образ. Менә икенче өлештә Гашыйк булып спектаклендә без инде ничек юмор, көлкеле жанрында бара ул. Һәм без шул пантомима белән шөгыльләнү, пантомима формасын алып баручы ничек музыкантлар, вот без тагын кем Ходаем. Анда шамакайлар, ул бик күңелле өлеш. Кыскача җәлеп иттегез, бик зур рәхмәт. Яңа автор, яңа әсәр, яңа форма, яңа режиссер гомердә сез беренче мәртәбә күргән. Фәлсәфә, Барып карыйсы гына калды. барысы да бар. Без инде үз чиратыбызда безнең өчен, безнең театрыбыз өчен иң мөһиме ул килгән бала, безнең спектакльне күзәткән, караган бала уйлана икән. Безнең әти-әнисенә кайткач сораулар бирә икән, безнең өчен ул иң мөһиме. Мәсәлән, уйлану ул бит уйланган кыяфәт ясау гына түгел. Уйлану ул сорау бирү һәм шул сорауларга җавап табу. Әти-әнисе ярдәмендәме, яки ул ачышка үзләре ирешәләрме балалар, анысы мөһим түгел. Уйлау процессы бара, уйлый, анализлый һәм дөрес нәтиҗәләр ясый. Менә безнең театрыбыз өчен ул бик мөһим. Һәм шул мөһим сыйфатларны үзеңдә туплар өчен без барыгызны 31 гыйнвар көнне яңа премьерага хикмәт әкиятләренә чакырып калабыз.